Өзебезнең производство, өзебезнең әйберләр, мясо әйберләр, тутырмалар, рулетлар, итләр кулланабыз, тауык ите, ат ите, бозау итләре кулланабыз ассортиментта. Шулай ук инде субпродуктларыбыз да бармыни үзебездә эшкәртелгән мәсәл комбинатта. Әлеге сәүдә үзәге җитәкчесе Җәмил Шәмсетдинов киштәдәге һәр азык-төлек турында тәфсилләп сөйли ала. Чөнки кибеттәге төп продуктларны үзләре җитештерә. 35-40% составляет үзебездә җитештерелгән әйберләр. Алар арасында ит азыклары, бар үзебезнең пекарнялар, кондитерка белән шөгыльләнәбез, сөт тоже эшкәртәбез. Шәмсетдинов әлеге эшне 2 ел элек башлый. Төп үзенчәлеге эш кооперация рәвешендә оештырылган. Шәмсетдинов үзе кибет һәм камыр ризыклары пешерү өчен җаваплы булса, икенче туганы ит цехын тота. Гомумиләштереп әйткәндә, берсе сөт җыя, мал ала, икенчесе җитештерә, өченчесе сата. Менә бу цехта камыр ризыклары һәм салатлар ясыйлар. Гөбәдия, алма, җимеш бәлешләре. Татар тәгамнәрен шыгырдан апалары барлык татар традицияләренә туры китереп ясый. Мин в основном салатлар ясыйм, аннан пирогларга күчәп кызларга булышам. Бер-беребезгә булышабыз, кызлар белән дружно тәртипле яшибез, эшлибез. Изначально без ачкан идек инде кибетләрдән тотынган идек. Аннары соң инде халал вап кибетләребез изначально халал булды безнең, аракы, тәмәке, алкоголь әйберләре юк бездә, даже элементарный продукцияларыбызны да безнең контролирует халал комитет. И вопрос туды, әйберләр җитмәүе белән, шуның белән без ачырга уйладык үзебезнең пекарнябызны. Бәйнеге көндә 2 пекарнябыз эшләп килә. Бар үзебезнең мясо комбинатыбыз, тоже алхамдулилля халалдан. И сөтләр эшкәртәбез. Ясарга туры килде кооперация. Халал кибете дигәндә кешеләр күбрәк казылык кибетен күз алдына китерә. Шәмсетдинов бу фикерне тамырдан үзгәрткән. Сырда халал була ала, бәлеш тә халал, тыелган матдәләр кертелмәгән башка ризыкларда һәм аларны бер урыннан алу мөмкинлеге бу. Шәригатьнең бозылмавын Татарстан һәм Чуашстандагы диния нәзарәтләренең халал комитетлары катгый тикшереп тора дип ышандырдылар. Шул барысы да халал ризыклар бар инде. Biz bunda yarak түгел, монда якын, яхшы, бик продавецлар тоже бик атакенләр. Мондый форматта 2 кибетебез бар тагын, специальный кибетләребез үзебезнең производствосынан сатыла 4 кибет тагын. Әйтергә кирәк, 3 ел элек Татарстан президенты Россия төбәкләре авыллары эшмәкәрләрен кооператив үзәк булдырырга чакырган иде. Кооперативлар төзү. Без республикада да ул эшне башладык. Бәлки безгә берәр шундый Минсельхоздамы центр ясарга, ничектер аралашырга шушы эшмәкәрләр белән ул булырга тиеш. Мәчеттә шундый ук тавыклар. Бу шуның бер күренеше булса кирәк. Күп кенә төбәкләрдә кооператив мөнәсәбәтләр урнаштырып, татар эшмәкәрләре үз эшен алга җибәрә. Җәмил Шәмсетдинов та үз тәҗрибәсе турында тиздән Казанда узачак авыл эшмәкәрләре җыенында сөйләргә җыена. Айза Шаймарданов, Татарлар, Чуашстан Республикасы, Шыгырдан.